Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 8 апрель, дүшәмбе. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә безнең белән булган һәрбер тамашачыга атна дәвамына җитәрлек күңел күтәренкелек теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, бу турыда алдагы минутта кыскача булыр. Бүген Россия анимация көне. 1912 елның 8 апрелендә беренче Россия мультипликация фильмының премьерасы була. Гүзәл Люканида дип исемләнгән мультфильм биолог Владислав Старевичның бөҗәкләр тормышыннан бәхетсез мәхәббәте турында сөйли. Курчак анимациясе безнең илдә генә түгел, чит илдә дә зур уңышка ирешә. Үз вакыты өчен бу дөнья анимацион сәнгатенең гаять алга китеше була. Ел сайын 8 апрельдә Россия кораллы көчләренең һөнәри бәйрәме хәрби комиссариатлар хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Инде күп гасырлар буенча хәрби комиссариатлар кораллы көчләр белән бергә һөҗүмгә каршы туру бурычын үти. 8 апрельдә бөтен җир шарында халыкара кошлар рәсме көне билгеләп үтелә. Узган гасырның 40нчы елларында Дори исемле кызчык сугышта аягын югалткан абыйсы янына госпитальгә бара. Якын кешесенең күңелен күтәрү өчен яшь кыз аңа кош рәсеме ясый. Аннан башка яралы солдатлар да кушыла. Әкренләп бу хәрәкәт бөтен дөнья буйлап тарала. Изге Рамазан айының төгәлләнүенә санаулы вакыт кына калып бара. Бу көннәрдә күңелләребез аеруча иман нуры белән тула. Аллаһ йорты, мәчетләребез бәйрәм алды рухы белән яши. Ураза бәйрәм көнендә гает намазына әҗим мәчете әзерләнә. Башкалабызның иң өлкән мәчетләребезнең тарихы турында алдагы язмада. Биредә Пләтәннең үзәк мәчете, әҗим мәчете тора. Ул 1887 елда төзелгән булган. Аны төзүчеләр Мустафа һәм Муртаза Әҗимовлар, сәүдәгәрләр, атасы һәм улы. Нигезендә бу әҗим мәчетенең алгач мәчет ята иде. 1810 елда мәхәлләсе барлыкка килә. Аның турында Мәрҗани үзенең Мустафадел ахбарында яза. 1850 елда инде монда ярты меңнән артык татар бу мәхәлләгә язылган булган. Инде мәчет үсә барган сайын аңа таш бина кирәкле булган һәм 1870 еллардан бирле мондагы татарлар таш бина төзеп, мәчетне зурайтып итеп үтенечләр белән җирле хакимияткә мөрәҗәгать итәләр инде. Һәм ниһаять 1886 елда рөхсәт бирелә һәм 87 елда бу мәчет төзелә. Бу мәчет Госманлы стилендә, Мавритан стилендә төзелгән. Аның иң матур җәмигъ тарихи җәмигъ мәчетләренең берсе. Аның иң бөек манарасы 51 метр. Һәм иң шундый нечкә билле мәчет дип әйтеп була. Аның диаметрында 3 метр гына бу манараның, һәм ул шундый нәзик һәм бик югары манара итеп күренә. Һәм күрәсез аның бик матур шундый витражлары сакланган тәрәзәләрендә. Тәрәзәләр өстеннән шундый күрәсез, аны архитекторлар әйтәләр сталактиты, менә шундый сталактиклар, карнаслар, аларны шулай дип атыйлар мөселман архитектурасында. Һәм бу мәчет, Аллаһка шөкер, совет заманында манарасы җимерелмәгән булган, һәм хәтта чит ил кешеләре, Казанга килүче чит ил кешеләре менә бу мәчетне карарга килгән булганнар. Һәм инде Әҗим мәчетенең имамнары атаклы Абделгафаровлар нәселе булган. Алар 1810 еллардан бирле бу мәчеттә имамнар булганнар.
Һәм инде мәчетнең ябылуына хәтле 1930 елда мәчет ябыла. Бу нәсел монда имам булып торган. Әйтергә кирәк, совет заманында бу мәчеттә киномеханикларны әзерли торган мәктәп булган. Һәм бары тик 90 елларда гына инде бу мәчет мөселманнарга кайтарыла. Әлеге мәчет иң матур тарихи мәчетләрнең берсе булып санала. Кызганычка каршы архитектор билгесез. 90 елларда торгызган архитектор Рафик Белал булып тора. Монда ички төзелеше дә бик матур. Күрәсез, менә шундый зәвыклы тәрәзәләр. Әле монда бик кызыклы элементы бар. Бердән-бер тарихи мәчет Казанда, кайда диварларында пәйгамбәрләр исеме язылган. Монда 15 пәйгамбәр исеме язылган. Шул исәптән Муса, Ибрахим галәйһиссәлам исемнәре. Күрәсез, әле менә шундый зәвыклы элементлар, төрле чәчәкле, орнаментлы элементлар монда бик күп. Һәм әйтергә кирәк, менә бу мәчетебез ул федераль әһәмияткә ия булган һәйкәл. Гаилә елына багышланган сәхифә тапшыруыбызны дәвам итә. Кайчандыр төшкән җирдә таш бул дип, кияүгә барасы кызына киңәш биргән әниләрнең дә карашы үзгәрде бүген. Киленнәр дә бүтән. Юаш, бичара, кайнана тарафыннан кимсетелгән килен турында китап битләре генә бәян итә. Асылда исә килен белән кайнана бер карашка гади гаилә кануннарын белеп яшәсә, авырлыгы да юк кебек. Бәхетле гаилә нигезләренә психология белгече Вәсилә Шәмсевалиева белән бергәләп төшеник. Нинди генә гаилә булмасын, иртәме соңмы бу гаилә килен һәм кайнана мәсьәләсе белән килеп очраша. Әгәр дә инде тотруклы гаилә системасына яңа кеше килен килә икән, монда ике якта үзләренең әлеге гаилә системасында нинди урын алуын аңларга тиеш. Килен кеше әлеге гаиләдә яңа кеше. Гаиләнең нинди милләттән булуына карамастан, килен кеше бу гаиләдә, гаилә иерархиясында дип әйтәбез, иң түбәндәге урынны били. Әлбәттә, хәзерге вакытта киленнәр моның белән килешмәскә мөмкин. Ничек инде мин бит аның малайы белән, мәсәлән, кайнананың малайы белән яхшы мөнәсәбәтләрдә, ул минем ирем, мин аның белән бер тигез, алай түгел. Дөрестән дә гаиләдә әти, әни, балалар һәм балалар үсеп җитеп яңа килгән кеше иң астагы урынны биләвен аңларга тиеш. Әгәр дә килен кеше әлеге урында булуын аңлап, үзе өчен тиешенчә ниндидер нәтиҗәләр чыгарса, килен һәм кайнана арасында низахлар да булмас иде, дип уйлыйм мин үзем шәхсән. Еш кына миңа шундый сораулар белән мөрәҗәгать итәләр. Килен һәм кайнана арасындагы мөнәсәбәтләрне ничек яхшыртырга, ни өчен без һәр вакытта да ызгышып, талашып яшибез дип сорыйлар. Ике якта сорый, кайнаналар да сорый, киленнәр дә сорый. Шул вакытта минем әйтәсем килә, ни өчен сезнең мөнәсәбәтләр бозылды? Беренче чиратта сез һәр кайсыгызның гаилә системасындагы урынын белсәгез, мөнәсәбәтләр бозылмаста иде. Һәр кеше бер-берсенә хөрмәт белән караса, һәр кеше үзенең урынын белеп, шул урыннан торып эш итсә, бу мөнәсәбәтләр җайлап кына, әкренләп кенә үсәр иде. Нинди генә мөнәсәбәтләр булмасын, кешеләр арасындагы мөнәсәбәтләр һәр вакытта да үсештә булалар. Әгәр дә инде мөнәсәбәтләр бозылган икән, димәк, ике якның кайсысыдыр үзенең урынын төгәл белмәгән. Әлбәттә, моның белән килешүе авыр булырга мөмкин, ләкин уйлап карагыз әле, еллар буе тотруклы рәвештә билгеле бер система булып яшәгән гаилә яңа кеше килү белән үзенең элеккеге яшәү рәвешен үзгәртми. Ул шулай ук яшәвен дәвам итә. Ә менә яңа кеше әлеге яшәү рәвешенә ияләшеп, әлеге яшәү рәвешенә җайлашып, үзенең кечкенә генә урынын билгеләп, әкрен генә биредә яши башлый. Еллар үтү белән әлеге гаиләгә килгән килен үзенең даирәсен киңәйтә бара. Психологик даирә турында сүз бара.
Һәм инде аның даирәсе киңәйгән саен, ул гаилә әгъзалары белән мөнәсәбәтләрен дә инде шушы киңәйгән даирәдән төзи башлый. Ләкин моңа вакыт кирәк. Безнең яшьләр сабыр булырга күнекмәгән, аларга тиз кирәк барысы да. Игътибар итегез әле, элекке заманнарда татар гаиләләрендә килен кайнана гомергә бергә яшәгәннәр, әлбәттә төрле хәлләр булган, каядыр дустату яшәгәннәр, каядыр ызгышып яшәгәннәр. Ләкин психология күзлегеннән чыгып караган вакытта, килен һәм кайнана үзләренең даирәләрен төгәл белсәләр, үзләренең шәхси шикләрен төгәл билгеләсәләр, алар мөнәсәбәтләрне әкрен генә җайлап кына үзара үстереп, билгеле бер дәрәҗәгә чыгара алалар. Биредә ике якның да әлеге эшне башкаруга теләкләре булырга тиеш. Әгәр дә без мөнәсәбәтләрне ызгышудан түгел, киресенчә, ничек итеп мин шушы гаиләгә килдем дә, мин монда үземнең нинди өлешемне кертә алам, әлеге гаиләнең мөнәсәбәтләренә, әлеге гаиләнең, мәсәлән, уртак ниндидер булган эшләренә, вакыйгаларына шундый сораулар бирсәм, мин әлбәттә үзем мөмкин кадәр җайлашып, яраклашып яшәргә тырышачакмын. Инде зур бер гаилә системасына яраклашып, җайлашып яшәргә теләгән кешене, әлбәттә, бу гаилә системасы рәхәтләнеп кабул итә. Ул аның яхшы якларын күреп, аны тиешенчә бәяләп, гаиләнең тагын да ныграк булуына ышанып яши башлый. Тирә-юнь язгы табигать авазлары белән тулганда республикабыз филармониясе сәхнәсендә джаз мөхите хөкем сөрә. Чөнки биредә Джаз Кроссовер Фест Казан фестиваленең чираттагысы уза. Тамашачыга нинди күчтәнәчләр әзерләгәннәр икән? Бу турыда без Татарстан Республикасы Дәүләт филармониясе джаз оркестры җитәкчесе, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Лидия Әхмәтова белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Лидия ханым, хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көн. Әлеге проектны, әлеге фестивальны иң уңышлылардан дип әйтәсе килә. Филармонияның инде быел 9-нчы тапкыр уза, һәм иң беренче концертны сез башларга уйлагансыз татар композиторлары әсәрләрен яңгыратып. Нинди әсәрләр яңгырады, нинди композиторларныкы? Әйтик инде, анда алкышлар һәм аншлаг булды. Безнең филармонияда шундай искиткеч матур иттереп куйдык татар композиторларның әсәрләреннән торган программа. Анда әйтик, Җәүдәт Фәйзи, Фәрит Яруллин, Александр Ключуров, Олег Лолнстром, Луиза Батыркаева. Сезнең әсәрләр шулай ук яңгыраган. Татар халык әсәрләре яңгырады. Искиткеч матур иттереп җылы каршы алды халык һәм әлбәттә бик зур рәхмәт әйтеп, матур итеп алкышларга күмелде. Әлеге фестиваль үз эченә 3 концерт сыйдыра. Инде менә беренче санның башланып китте дип әйттек. Тагын 2 концерт тамашачыны көтә. Менә биредә нинди программалар әзерлисез һәм шунысы да кызыклы, яшь композиторлар джаз стилендә иҗат итәләрме? Аларның әсәрләре яңгырап китәчәкме? Инде 12 апрельдә безнең Мәскәүдән кунаклар килә. Ул да булса Олег Бутман, ул композитор, продюсер, барабанщик һәм шулай аның белән бергә Наталья Бутман, ул җырчы, композитор, аранжировщик, шулай ук Павел Протасов, ул инде контрабасист, бик матур иттереп, искиткеч яхшы концерт булачак. Анда да инде безнең халык инде билетлар сатылган, аншлаг бик матур итеп үтәчәк ала бирсә. Инде 19 апрельдә ул безнең соңгы концерт булачак. Анда инде безнең Билли Новик дигән Санкт-Петербургтан, ул Билли Бен дигән төркем җитәкчесе, ул да булса вокал һәм искиткеч матур әсәрләрне үзенең яңгыратачак. Безнең Татарстан Республикасының филармония джаз оркестры белән бергәләп шунда чыгыш ясаячак. Анда да инде безнең аншлаг билетлар сатылып бетергән. Тамашачыны көтеп калабыз. Ул безнең инде сезон менә безнең шушы фестивальнең ябылуы булачак. Килегез. Тулайм алганда оркестр шул кадәр матур тормыш, гастроль тормышлар белән яшәп ята икән. Әле менә тапшыруны алдыннан сез белән сөйләшеп алган идек. Әле яңа гына ниндидер фестивальләрдә, ниндидер зур-зур сәхнәләрдә чыгышлар ясагансыз икән. Шулай ук тамашачы тарафыннан алкышларга күмелеп каршы алганнар сезне. Зур шушы Зарядье концерт залында бик күп халык булды. Алар ая күрә басып кул чабып, безне җырларын, безнең әсәрләрне, безнең музыкантларны, безнең оркестрны кул чабып күтәрделәр, алкышладылар. Һәм танылган
Талант солистка белән шулай ук чыгыш ясагансыз. Әйе, тагын әле безнең Мирабова, Мария Мирабова безне Санкт-Петербургка чакыра. Ул да безнең октябрь аенда булачак. Без шулай филармониядә Санкт-Петербургның филармониясендә чыгыш ясачакбыз. Шунда да безне ала бирсә, бүген уже билетлар сатыла башлады. Анда да безнең Татарстан Республикасының филармония оркестрын халык көтеп кала. Көтә бүгенге көндә һәм әлбәттә шулай ук аншлап булачак. Шунсы да кызыклы, сез бит әле балаларны да читләтеп үтмисез. Балалар өчен дә оркестр махсус программалар әзерли. Кызыклы, үзенчәлекле. Әлбәттә, менә без инде филармониядә эшләй башлаганнан бирле 2014-2011 елларынан башлап без инде балалар белән төгәл шушы бик нык дуслык белән, иҗат дуслык белән торабыз. Бүгенге көндә балалар өчен концертлар оештырабыз, балалар өчен спектакль, музыкаль спектакльләр, яңа ел спектакльләре һәм әлбәттә бөтен музыка мәктәпләре, музыка сәнгать мәктәпләре белән без дуслык, иҗат дуслыкка торабыз һәм бүгенге көндә балалар безнең джаз оркестры бергәләп беррәттән җырлыйлар, уйныйлар инструментларда да һәм әлбәттә искиткеч бүгенге көндә джаз юнәлешендә безнең үсеш бар. Балалар да бик нык яраталар. Уңышлары бик зур дип әйтәсем килә. Алга барабыз, һаман да үсеп киләбез һәм төрле артистлар белән һәм төрле юнәлештә эшлибез. Һәм әлбәттә бүгенге көндә безнең оркестр зур үсеп һәм әлбәттә чит илләргә дә барыбыз Алла бирсә. Менә планнарыгыз бар. Планнарыбыз бар. Менә кичә генә безгә хәбәр булды. Безнең оркестр белән гастрольләр эшләячәкбез Кытайга ала бирсә. Шул юнәлештә эшләп киләбез. Нарысын инде менә Игорь Будман үзенең Триумф джаз фестиваленә чакыра һәм әлбәттә Сергей Жилин белән без эшләп килдек. Данил Крамер белән эшләп килдек. Лариса Долина, Валерий Суткин һәм бик күп Вадим Эллингрик. Сез бит үзегездә менә алдан әйтеп киттек бит инде сезнең әсәрләрегез яңгырый дип джаз музыкасын иҗат итәсез һәм шулай ук сез бик оста итеп джаз әсәрләрен үзегездә башкарасыз. Ни өчен әлеге сәнгать түрен үз иттегез? Ни өчен яратасыз сез аны? Дөресен әйткәндә, нигезе бит аның менә фольклор. Бу бит инде безнең Африкадан чыккан фольклор. Менә ул джаз дип атала, әйме? Анда нигезендә аның импровизация тора. Менә безнең татар халкында да һәм шушы джаз юнәлешендә дә ул импровизация. Һәм әлбәттә шушы фольклор, джаз фольклоры, ул аны яратмыйча булмый. Аның искиткеч анда иреклек, анда искиткеч аның ритмлары. Менә шуңа күрә аны инде тоеп кына була. Әлбәттә ләззәтләнеп тоеп, шунда искиткеч матур шундай яңгырашлы, искиткеч ритмлы шушы джаз сихерле дип әйтәсем килә. Безнең халыкны бик дөрес, бик матур сүз таптыңыз. Чөнки шуны сихерлекне тыңлар өчен безгә бит инде бүгенге көндә халык шуның өчен килә. Шуңа күрә аншлаг бит безнең искиткеч матур итеп бүген безнең оркестрыбызда җитәкли Татарстанның атказанган артисты Сергей Васильев, ул инде элек эшләп килгән, ул инде Мәскәүдә Мәдәният институтын джаз отделениесен бетерде. Талантлы, бик шундай күркәм, искиткеч оркестрны ярата торган, кешеләрне ярата торган, джазны ярата торган, аңлый торган кеше килде, Аллага шөкер. Менә аның белән бик матур итеп эшләп киләбез һәм әлбәттә бергә күтәрелеп киләбез дип әйтәсем килә. Әйе. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Уңышлы матур көннәр сезгә. Татар дәүләт филармониясе джаз оркестры башкаруында татар милләтен, безнең сәнгатьне үз иткән рус композиторы Александр Ключеровның әсәре белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Мин исә Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.